Assalamu alaikum muhtaram millatdoshlar. Siz Yangi G'asr kanalында авыл, андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә шиксез шатбыз. Бүгенге чыгарылышта 1 миллионлы чикне уздылар. Республикада урак дәвам итә. Белем өстәүнең чиге юк. Татарстанда игенчелек буенча зона киңәшмәләре уза. 8 сыер асраганчы сөтле сыер асыра. Фермер Фәнзәт Хабибуллинның эш кыйбыласы әнә шундый. Сарыкта исән, бүрүдә тук. Тукай районы хуҗалыклары кырларын биопрепаратлар белән эшкәртә. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Бүгенге тапшыруда сүзебезне урактан башлыйбыз. Ни өчен дигәндә, икмәк язмышы берәүне дә битараф калдыра алмый. Аграр министрлыктан алынган хәбәрләргә караганда, барлык мәйданнарның 350 мең гектардан артыгында игеннәр җыеп алынган. Ягъни 1 миллион 500 мең тоннадан артык ашлык амбарларга салынган дигән сүз. Урып җыюга республиканың барлык районнары да кереште диярлек. Югары Ыслан районы гына күрсәткечләрен яшерәме, әллә инде уракка бөтенләй тотынмаганнар, бу турыда мәгълүмат юк. Ә менә иң күп бертек суктыручылар Тәтеш районында. Барлыгы 92 мең тонна ашлык суктырып алганнар. Яңа Шишмә районында бу күрсәткеч 74 мең тонна, Буада 73 мең һәм Минзәләдә 63 мең тонна тәшкил итә. Бу атнада аграр министр Марат Җаббаров Әлки һәм Алексеевский районнарына сәфәр кылды. Әлки районында 97 мең гектар сөрүлек җире бар. Алар республика күләм рейтингта 16нчы урында. Әмма хезмәт хакларын арттыру мәсьәләсендә шактый эшләргә кирәк әле. Район активы белән очрашуда яңгыраган фикерләрне киләсе видеоязмада җиткерербез. Район кырларын кышучу биеклегеннән күзәткәндә, барысы да уч төбендәге кебек күренә. Марат Җаббаров Әлки районы игенчеләре хезмәтенә әнә шулай бәя бирде. Кырларыгызда икмәк булдан дип дәвам итте ул сүзен. Тик менә кичкенә кишәрлекләр дә шактый. Андыйларны кичекмәстән исәпкә алырга боерды министр. Картайган күп еллык үлән кырлары да күренә. Хәзер люцернаны 3 елдан артык кулланмыйлар. Бузып яңасын чәчәргә кирәк. Хезмәт хакларын арттыруда комачауламас иде. Республиканың аграр тармагында уртача хезмәт хакы 36 мең сум. Әлкидә исә 31 мең сум гына. Бигрәк тә яшь кыш салман хуҗалыкларында 21 мең сумнан артмый. Бүген хезмәткәрләрне эш урынында тотып тору өчен түләүне арттыру зарур. Шәхси хуҗалыкларда сыер саны 70 башка кимегән. Авыллардан җыелучы сөт бәяләрендә ныклы контрольгә алырга кушты Марат Азатулы. Эти вещи надо прям очень постоянно контролировать, коллеги. Глава поселения тоже у себя ситуацию знаете. Если есть какое-то снижение, сразу доводить вот до начальника управления, до главы района. У нас вот в Придворской зоне, в Буинской зоне сейчас 8 районов взяли, сейчас разбираемся. Обрушили цену с 30 до 20 рублей, до 21 рубля, на 8 рублей. Урак башлану белән икмәккә бәяләр дә төште. Әгәр ихтыяҗың булмаса, суктырылган бөртекне саклап торуың хәерле. Әле уңыш мулдан булган елны саклау урыннары да җитеп бетми бит аның. Быел андый кыенлык тумас кебек. Элеваторларның безнең 2,5 миллионлык объем хранениялары бар. Каядыр 1-2 миллион тирәсе хранение хуҗалыкларының үзләрендә складлары бар. Аннары бар менә бу безнең кырда хранение, менә безнең компаниялар, Август компаниялар, тагын компаниялар бик күп эшләр. Рукафорда саклау, ул тоже үзенең файдасын бирә, файдасын да, җиңеллеген дә. Әлки районында уртача уңыш 36 центнер чыга. Дөрестән дә, әгәр икмәккә бәя бүгенге яссылыкта калса, игенчелектән әллә ни табыш булмаячак ди белгечләр. Менә бу көзге бодай кырындагы уңыш та куандыра үзе. 45 центнер уңыш дип торабыз менә, былай санаганда комбайн бункеры белән кырынчык бетәр. Но уңышлар бар быел менә акчасы юк бит әле тагын. Әгәр дә шушы биген Марат Азатов әйткән бәя белән булса, 8 сумнан булса, сату 8 сумнан булса, бу безгә моның кызыгы калмаячак. Минимум әгәр дә менә 12 сум, хотя бы 12-14 сум булса әле бигенгесе көндә сату бәясе узган елгы 18-нде дивизендә 12-14 сум булса, 14 сум булган вакытта әле менә күп кеше эшләгәнен бушка китмәде дип уйлар идем. Восток зернопродукт җәмгыяте генә дә көн саен 60-65 тонна ягулык сарыф итә. Хәер, барысында исәпләсәң 9 урынлы сан кулланырга кирәк булып чыга. Соляркасы кыйммәт, ашламасы кыйммәт, шушы даже гербицидлары гына да бит менә без холдинг буенча где-то 300 миллион акча тыгабыз һәр елны шушы гербицидлар сибүгә генә. Мин үсемлекне саклау калу ниендә генә, саклау өчен генә 300 миллион акча тыгыла.
Әле ярый, район сайын элеваторлары бар. Әлки районында көн сайын 4000 тонна икмәк кайтарыла. Хәзергә урын җитә, тик менә көнбагыш, кукурузга да урын кирәк булачак бит әле. Кырдагы киңәшмәдә быел узак өлгерә торган сортлы көнбагыш яшәүчеләргә кыенрак булыр дигән фикер яңгырады. Яровой бар әзрәк сыңрак каварга да булыр дип уйлыйбыз. Да, особенно теге кырвар кая бик күп удобрение кирелгән, кая технология белән эшләргән, авыр удобрение бар хаман эшләй, авыр әле яшелтера. Но без ошына барабыз, диссекация белән күп кеше планлаштыра эшләргә, тизрәк өлгертер өчен, комбайнер басып тормас өчен. Безнең бу вакыт инде иң авыр вакыт, чөнки кармада әзерләү бүген бара республикада. Бүген карма әзерләү буенча да бу әзерләү яхшы дип әйтәсе килә. Бүген икенче укосны бетереп барабыз инде күп ел күләннәрдән. Әле киләчәктә кукурузалар бар авасы. Ел ярым, 2 еллык карманы без әзерләргә тиеш. Әлкидә күп еллыкларның икенче катын җыеп алып урнаштырганнар. Хәзер андагы машиналарның барысы да иген ташый. 85 комбайн эшләй. Бу фермер хуҗалыклары белән бергә исәпләнгәндә Кызылшарык җәмгыятендә инде 5 наимный комбайн эшләй, яны читтән килеп эшли дип әйтәбез инде. Техникага килгәндә ашлыкны ташырга машиналар җитеп тора. Бүген кытлык бар иде әзрәк, безнең параллельно бит әле икенче укостан синаж әзерләү бара, шуның белән аны синаж туктатылды инде. Шул ук көнне Базарлы Матак авылында республиканың авыл хуҗалыгы үсешенә зур өлеш керткән шәхес Залаков Әнвәр Мәхмүд улы истәлегенә скверда ачтылар. Әнвәр Мәхмүд улы Базарлы Матак халкына уңайлы яшәү шартлары тудыруда да күп көч куйган кеше. Аны күбесе яхшы хәтерли әле. Әнвәр укучы действительно бик көчле, бик ничек дип әйтергә кирәк. Бер караганда усал да, бер караганда коры да, бер караганда ул бик ихтирамлы, кешегә игътибарлы, улушчан кешиде. Безнең өне химиядә эшләгәндә бала чагада теге әйтәләр, ана Залаков килә дип куркып качалар, аннары улар янына килеп сөйләшеп, бөтен менә бүгенге көндә Әнвәр Мәхмүдовны бу поселокны төзегән өчен, бу иң уңайлы домнар, квартиралар салып биргән өчен дә эшнең шундый вакытта, шул елларда күпмедер эш эшләп, шуның кадәр хезмәт хакы түләп, бик әйбәт хезмәт хакы бар да, бүгенге көндә дә бик сагынып Әнвәр Мәхмүдовны искә алалар. Бүген Татарстанда барлык мәйданнарның 20%-тан артыгында игеннәр суктырылган. Алдынгы хуҗалыкларда комбайн артыннан җирне дә эшкәртеп баралар. Август зәбенең никадәр файдалы булуын һәр агроном яхшы аңлый. Шул ук вакытта көзге чәчүгә әзерләнергә кирәк. Әлеге уңайдан республикада зона киңәшмәләре уза. Көзге чәчүгә әзерлек бара. Туфрак коры дип, көзге культураларны чәчми калып булмый. Уҗымнарны тикмәгә генә киләсе ел уңышының нигезе дип атамыйлар. Киңәшмәдә корылык чорында чәчү үзенчәлекләре, игенчелек өлкәсендәге яңалыклар, ашлык бәяләре турында сүз барды. Тулырак Гүзәл Хөсәйнова материалында. Цена практически упала. Бүгенге көндә бәя 8-9 сумга төшкән. Көньяк регионнарда 6-7 сум хәтта. Мөмкинлеге булган хуҗалыклар икмәкне складларга урнаштырып сатмый торырга тырышыгыз. Бәяләр күтәрелер дип ышанабыз. Икмәк уңмаса да кыен, уңышмы елны бәя төшә. Шуңа да хуҗалыкларның җыелган бертекне саклый алырлык ындыр табаклары булырга тиеш. Быел уңыш төрле районнарда төрлечә. Әлегә иң күп уңышны Зәй һәм Яңа Чишмә районнары игенчеләре суктыра. Бүген көнгә безнең 19% майданнары җыелган. Бүген көндә безнең 1 миллион 133 мең тонна ашлык җыелды. Елның нинди булуына карамастан да, теге яхшы ел дип, начаррак ел дип әйтәбез инде, без кимендә 4 миллион тоннадан ким җыярга тиеш түгел ашлыкны. Кая технология бар, аларга кырлык булса да, нинди һава торышы булса да, аларның ашлыклары теге бар дип әйтәсе килә. Бүген хуҗалыкларда уракның кызган чагы. Кайберәүләре көзге культураларны җыеп урнаштырган да инде. Хәзер көннәр кыры торганда өлгергә сабан ашлыгын тиз арада суктырып алу җаен карарга кирәк. 30% уборканы тәмамладык, зимойларны алып бетердек. Хәзер инде безнең арпа сугабыз. Средний урожай зимойның быел 47 центнер. Арпаны әле сугабыз. Бүгенге көндә көзге культураларның 150 гектар калды, паема сорты. Скипетрны алып урнаштырдык складларга. Инде без семена җитештерәбез.
Biz köz günü икмәкне сатмыйбыз, складларга салып, калибрлап, сертификат алып, язга уже хуҗалыкларга әзерләп, югары элита сортлы, элита репродукциялы семинарлар тәкъдим итәбез. Бүген Сәйдәш исемендәге хуҗалык басуларында 7 комбайн эшли. Комбайнчыларның күбесе яшьләр. Алдынгы механизаторларга премияларны аграр министр үзе тапшырды. Сайфуллин плюс яшь комбайнер студент или аграрный университет оқиды. Аграрный университет қайсы факультетта оқиды? Агроинженер. Нешенче курста? Біріне бітірді. Биыл да 2-ге кетті. Бunda қайтасың дейсің, Быелгы зона киңәшмәләре яңалыкларга бай булды. Аграр тармакны кылычлаучы цифрлаштыру технологиясе әкренләп игенчелектә дә кулланыла башлады. Зерно с 1 сентября предполагает все. 1 сентябрьдән ашлыкны һәм ашлыкны эшкәртү продуктларын күзәтү буенча федераль дәүләт мәгълүмат системасы эшли башлаячак. Сез җитештергән һәрбер төк шушы системада чыгалырга тиеш. Юкса субсидия алу өчен ул исәпләнмәячәк. Тулырак мәгълүматны соңрак җиткерәчәкбез. Эш дөрес оештырылган хуҗалыкта кырларны комбайн артыннан ук эшкәртеп баралар. Тиздән көзге чәчү вакыты җитә. Зона киңәшмәсендә җаваплы белгечләр кагыйдә таләпләрне тагын бер кат искәрттеләр. Чәчү өчен узган ел җыелган бөртекне куллану, чәчү тирәнлеге, көздән ашлама кертү, кырткычларга, авыруларга каршы көрәш турында фикерләрне һәркем яхшы сеңдергәндер. Кайбер очракларда көздән фосфор һәм калий ашламалары әзрәк кулланыла, хәтта бар азот белән токландыра торган очракларда бу вакытта инде уҗым культуралары күбрәк үсеп китеп, алар кышка туплаган матдәләрен сарыф итеп, кыш көнне начар чыгарга мөмкиннәр. Үсемлекләрне кырткычлардан саклау аерым бер тема. Зарарлы бөҗәкләр күп төрле. Алар елның ничек килүенә карап үрчүгә сәләтле. Димәк, аларны башлангыч чорында ук юк итү зарур. В этом году как никогда у нас наблюдается, нашествие лугового мотылька. Быел бик күп басуларда луговой мотылек килеп чыкты. Бу уча торган саранча. Бүтән нәрсәне ашый. Мәгълүматны хуҗалыкларга җиткерәбез. Быел эшкәртмәсәң, бу күбәләк туфракка төшеп кышлый да киләсе елга тагын да үрчи. Көзге чәчүдә төрле сортлар кулланырга киңәш ителә. Иртә өлгерә торганнары да, соң өлгерүчеләр дә уңышы белән сөендерәчәк. Әлбәттә, туфрактагы дым күләме дә мөһим шартларның берсе. Узган ел кыры килү сәбәпле уҗым мәйданнарын киметкән хуҗалыклар да булды. Хәзердә кырларда дым күп түгел. Шулай да бабайларның кызын чәчсәң килгә чәч дигән киңәшен истән чыгармавың яхшы. Оптимальной влагой считается более 30 мм. Дымлылыкның оптималь дәрәҗәсе 30 мм-дан артык булырга тиеш. 8-дән дә ким булса чәчәргә ярамый. Безнең бурыч чәчү вакыты җиткәч туфракны бастырып чыгарга. Бу чара дымны өскә, орлыкка тартачак. Арчада без чәчүгә кадәр һәм чәчүдән соң бастырырга кирәк дип сөйләштек. Гомумән, һәр кишәрлек җирең уңыш, файда китерсен дисәң, эшне дөрес итеп планлаштырырга һәм төпле анализ ясарга кирәк. Быел республикада агропроект дигән яңа оешма барлыкка килде. Анда белгечләр хуҗалыкка нәкъ менә шул юнәлештә ярдәм итәчәк. Беренче хуҗалыкка кирип, аның кайда проблемалары, аңар диагноз кую. Монысы бер, икенчесе, хуҗалык нәрсә алырга тели, нинди аның алда торган бурычы, бергәләп аны билгелибез һәм өченчесе инде менә шушы проектны хуҗалык белән киңәшеп, бүген фән һәм практикада булган алымнарны кулланып, шуны документка төшерәбез. Агропроект белгечләре җирнең уңдырышлыгын бәяли. Бу яки теге басуда нәрсә чәчү яхшырак булуын билгели. Сугару мәсьәләсе дә читтә калмый. Кирәк дип тапсаң, урман полосалары утыртуда тәкъдим ителә. Карасагыз, зур агачлы җирләр юк, далада утырган шикелле, монда гел җилләп тора. Шуңа күрә тагын зур мәсьәлә менә шушы Сәйдәш хуҗалыгында безнең проект буенча 334 гектар посадкалар дип әйтегәндә эрозияны туктатырга, басуны саклый полизащитка дип атыйбыз. Шундый лесополосалар утыртылачак. Элек әйтәдер, Сталин посадкалары булган дибеме? Шушы системага кергән хуҗалык алдагы берничә елга эш нәтиҗәсен ким дигәндә 20-25%-ка арттырачак дип ышана Илдус Габдрахманов. Беренчеләрдән булып шушы юнәлештә Тукай районының Сәйдәш исемендәге хуҗалыгы эшли башлаган. Алдынгылар даими алга карап атлый. Әлеге проектка хуҗалык тоткан чыгымнарның 80%-ын хөкүмәт каплый.
Эшлим булдырам деген хуҗалыкны әллә кайдан чамаларга була. Лениногорск районының Ормышлы авылы фермеры Фәнзәт Хабибуллин турында шулай дияргә мөмкин. Ни өченме? Күп еллар элек сыерлар өчен саву залы төзегән кеше ул. Быел сыерларның нәселен яхшырту ниятеннән Казан экспода үткән Агроволга күргәзмәсеннән 40 баш буаз тона алып кайткан. Республиканың нәсел хуҗалыкларыннан алып килгән ул тоналарның һәр яклап көч сынашуын сезгә дә күрсәткән идек. Ул тоналар аерым тәрбия таләп итә. Шуңа аларны махсус рацион белән генә ашаталар. Фәнзәт абыйның бүген төп ышанычы улы Азат. Ул техникаларны карап, төзәтеп торса, эшнең кайсына да курыкмый тотынырга була ди фермер. Азат зур тракторларны сүтеп курудан тыш, 2 малайына мотоциклда ясап биргән әле. Балачактан үзебездә матайга атланып үстек. Вак-төяк йомыш белән тиз генә барып килергә менә дигән транспорт чарасы. Азат Хабибуллин үзе дә кечкенәдән мотоциклда җилдергән егет. Ничә мотай туздырганын хәтерләми дә инде. Ә менә улларына кечкенәне үз куллары белән ясап биргән. Мотоцикл ясадык. Кечкенә иргә снегоход. Мотоцикл нәрсә двигательне? Мотоцикл печенчовкашный, триммер двигательне. Стримерсың үзең мотосан тартам. Тарта? Ну инде. Не? Тарта инде. Үзем иргәләдем. Но балаларга бит инде катша батырга әйтмисеңдер инде. Юк, 40-тан арттырмый. Мотоциклны малайлар үзләре кабызада утырып чаба, әмма мотай эшнең башлангычы гына булган икән. Кышка кергәндә Азат кечкенә айрачаны ясаган. Аннан соң булган килеш булсын дип кечкенә машина ясарга тотынган. Монысы 4 тәгәрмәчле, авып та китми инде. Кул астындагы материаллар гына кулланылган машина ясау эшендә. Юк инде малай машина сорады да. Шул сеялка колдыкларынан ясады инде. Мотоблок двигатель да инде. Кардан шунда 1-2. Шул инде калдык пустыктан. Авыл баласы кичкенәдән техникага хирис булып үсә. Башта мотай, аннан трактор дигәндәй, Сабир да әнә шушы техникалары белән төрле эштә өлкәннәргә булыша. Фамилиям Хабибуллин. Ничәнче класста укыйсың син? 2-нчене бетердем. Булай укый әйтмисең? Әйе. Бишләр, дүртләр. 1 4-лешектә. 3-ләр юкмы? Әзгенә бар. Асылы. Шул 4-кә бишкә укыган күрәгән әтиң машина ясап бирдеңме ничек? Әйе, шуңа. Әбиләргә менәм. Артураларга төшәм. Олы юлга чыкмыйсыңдыр бит инде. Юк. Трассага чыкканым юк. Шул сиремнән генә, авыл юлыннан гына. Әйе, олы юлга чыгарга ярамый. Кечкенә булсалар да техника бит барысы да. Шуңа да өлкәннәр күздән ышкындырмый малайларны. Юк, без карап торабыз бит, юлда чапмыйлар. Махсус сурып. Ул велосипедта шул инде. Буйлары җитә, алар өчен ясалган биекләре. Аяклары җиргә тия, полный. Турмузлары бар бөтен әмршей. Азат Хабибуллин әтисенең алыштыргысыз ярдәмчесе дә әле. Фермер хуҗалыгындагы барлык техниканы төзек хәлдә тота ул. Хабибуллиннарның фермер хуҗалыгы артык зур булмаса да, республикада алдынгылар рәтендә. 200 баш савым сыеры тоталар, чәчүлек җирләрдә шактый. Савым залы төзеп куйганнарына да күптән инде. Сыерлары аз сөтле түгел үзе, әмма камиллекнең шиге юк диләр бит. Агроволга күргәзмәсенә көч санашырга килгән 40 баш тонаны да Фәнзәт абый сатып алган. Беренче тапкыр нәселле тоналар алабыз, моңа кадәр нәсел үгезләре белән генә эшли идек. Фермер үзенең бу адымын сыерларның нәселен яхшырту усулы дип бәяли. Галштин токымлы сыерларга күчү теләге көчле булган аның. Булар Татарстан буенча җыелган тоналар, иң иң яхшылары. 40 баш башта барып карап кайттык, бик ошады. Хуҗалык җитәкчеләр, зоотехниклар белән сөйләштек. Ошадылар, шулай итеп ризалаштык һәм алып кайттык 40 башында. Исән-сау Аллага шөкер, менә хәзер инде 1 ай була буларның торганнарына. Булар ничә айлык буазлыкта хәзер? Булар төрлесе бар, иң 6 айлыклар да бар, 5 айлыклар, 4 айлыклар да бар. Мондый нәселле тоналарга көчле тәрбия дә кирәк. Әлегә хуҗалык белгечләре үзләре дә өйрәнә генә. Рационны да республика белгечләре кушканча төзиләр. Артык симереп китсә, авыр бозаулый диләр бу тоналарны. Инде без хәзер айыра башладык. 6-7 айдан соң аларга икенче төрле ашау, рацион булырга тиеш. 15 көннән ясалган булса инде без үзебезнең технология нигезендә салдык. Бөтен шартына китереп дип уйлыйм инде мин, яхшы булыр дип. Люцерна и Испарсеп культуралардан сынаштырылган 1000 тонна. Аннары инде шул зимний рацион кебек рацион төзеп, как положено ашата башлыйбыз инде. Тоналарның нәселләрен шәрехләгән документлары да тутырылган. Асия Халмурзина шул мәгълүматны өзмичә алга таба да тутырып барачакбыз дип ышандыра.
Да, вот они с выставки приехали у нас. Алар күргәзмәдән махсус каталоглар белән кайталар. Анда барлык мәгълүмат та күрсәтелгән. Мәсәлән, Балтачның Кызыл юл хуҗалыгыннан алынган тона 262, 92% галштин токымлы, елына 10,171 килограмм сөт бирергә сәләтле. Фермер хуҗалыгында әлегә кадәр дә сөтне сыйфатлы итеп җитештергәннәр. Шуңа да сату белән кыенлыклар юк. Биредән сөтне Чулпан Сөүбанов Әлмәттән тикле килеп ала. Һәм шәһәр халкына сатып та бетерә икән. Бөтенесе доволен, русча итеп әйткәндә инде. Халык бик канәгать. Сөтләр бик әйбәт. Жирныс шундый әйбәт. 4-тән, 5-тән төшкән юк жирнысын. Бик сирәк төшә. Чулпан абый күптән түгел 75 яшын тутырган. Атнага 2 көн бирегә килеп 500 литр сөт алып китә. Лаеклы ялга чыккач та ял итәсе килмимени соңыл дип кызыксынам Чулпан Сөүбановтан. Ял итсәң бит бер көндә китереп бирмәй. Әгәр дә инде китереп бирсәләр, аның кызыгы булмаса. Йөрергә язсын, кеше арасында йөрим мин. Чыгып киткәчтән кеше белән аралашам, үзе чыга стоит. Зорламыйм, Аллаға шөкер. Келешекте де әлі шулай йөрергә язсын. Ә менә нәрсә әйтәсем килә минем? Яшьләр нишләп йөрмиләр икән? Менә берсенә шулай әйткән идем, әйтәм, әйдә шулай әйтәм, сөт нит. Эш юк дип әйткәч инде. Әйтәм, әйбәт эшләргә була, яшь кешегә вакыт көндә йөрергә була. Точкаларга таптан көндә йөрер. Sütü maşına tuğla dedi, sosu iskiledi. Yaşlar diyecek. Meytem aksasında meytem sosu iskilmiyor. Meytem tırışmasam bulmayı. İde yatsam meytem kırını yatsam min de kırını yatırayım. Rahatlanıp. No, estağfirullah tövbe yatırgaz nasıl indi ol? Әйе, фермерга сөтне кем алса да барыбер. Тик менә бәясе генә тиешле дәрәҗәдә түгел икән сөтнең. Бер кайчан да сөтне сатып алу бәяләреннән канәгать булмадык ди фермер. Бүгенге көндә безнең базисны 31, ә булай качество безнең яхшы, 33-34 сумнар була инде. За счет неде. Мин бездә бит инде күреп торасыз дайын зал, беләсез. Сөт чиста бездә. Заманда мин Данун компаниясенә зайттык, анда 7-8 төрле параметрлар бар. Biz anda işledik yaxşı gına. Bilok bilen alар üstəmə tülləri kübürək. Mında bizim bilok bilen tüləşik şey yok indi bir. Bu bəyə biznə kanəqətləndirmə bir neçikdə. Менә бу тоналарның бәясе дә 8 миллион сумнан артык. Техникага запас частьләр артып тора. Булар барысы да сөтнең үз кыйммәтенә үзгәрешләр кертүче факторлар. Әмма бүген җитештерүчеләрнең товарына гына бәяләр артык селкенми кала бирә. Узган тапшыруда Кукмара районы Мәмәшир авыл җирлегендә умарта кортларының күпләп агуланып үлүләрен хәбәр иткән идек. Бүген иянәдән хәлләрен белештек. Күрше Киров өлкәсенең Нократ аланы районында эшчәнлек алып барган Союз агросәнәгать комплексының рапс басуларын эшкәртүе мәгълүм булган. Умартачылар оешма җитәкчелеге белән 2 мәртәбә күрешеп сөйләшкән инде. Хәзер килгән зыянны исәпләү эшләре бара дип хәбәр итте безгә Таһир Барыев. Эшне мәхкәмәгә җиткерми генә килешә алсалар, ике як өчендә уңайлы булыр иде. Бит кырларны агу химикатлар кулланмый гына эшкәртүче хуҗалыклар да бар. Тукай районында мәсәлән биопрепаратлар гына кулланганнар. Нәтиҗәдә сарык та исән, бүре дә тук. Мин умарта белән шөгыльләнүгә инде 15 ел бардым. Аны ишәчрак булган юк әле. Безнең Аплод территориясендә. Теге слаберак агу булса лучшерак дип уйлыйм инде. Ну безнекеләр белмәде инде. Агулары шундый гербицидлары слаберак дип уйлыйм инде. Менә шушы умартачылар белән рапс иккәндә умартачылар белән менә бу каршылыклар булмасын өчен инде мин алга таба менә шундый планнар бар, аны бүтән культурага алыштырабыз дибез инде. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын рус телендә Гүзәл Хөсәйнова алып барачак. Ә без 26 август кичендә очрашырбыз. Үзегезне саклагыз, исәнлектә күрешик.